Бюджет Нурлатского муниципального района сформирован на основе макроэкономических показателей Нурлатского муниципального района на 2017-2019 годы. Бюджетны формалаштыру елдан ел авырлаша. Чөнки чыгымнар үсә бара, быелгысы аеруча үзенчәлекле булган, сәбәпләре төрле. Это связано с внешними санкциями. Бу ички санкциялар, нефткә бәяләр төшү, башка сәбәпләргә илнең ички икътисадына бәйле. Шуңа күрә билгеле инде бюджетны формалаштыруда кыенлыклар булды. Без аларны акрынлап җиңә килдек. Киләсе ел бюджеты сценарий шартлары буенча төзеләчәк. Чөнки бюджетның үсеше, аның зур күләме өчен башка чыганакларны күрмибез. Әмма ни планлаштырылган булса, ул финансланачак. Сессиядә район советы депутатлары 2017, планлы 2018 һәм 2019 елларга бюджетның беренче укылышын тыңлады. Аны район финанс бюджет палатасы рәисе Фәнүзә Сәгыйрова җентекләп бәян итте. Бюджет принят на все 3 года 17. Бюджет 3 елга да дефицитсыз кабул ителде. Ягъни чыгымнар белән керемнәр тигезләшә дигән сүз бу. Бюджет балансланган. Бу инде безнең чыгымнар тавышлы чыганаклар белән капланган дигән сүз. Башка елларда кебек бюджет бу елда социаль ориентлаштырылган. Сумманың зурысы мәгарифкә туры килә. Мәдәният 2-нче, 3-нче урында сәламәтлек саклау өлкәсе. 70 с лишним, наверное, направлено 70%-тан артыгы мәгарифкә тотыла. Бездә мәгариф учрежденияләре шелтәре зур, мәктәпләр, балалар бакчасы. Аларны тоту өчен чыгымнар таләп ителә. Хәзер Россия Федерациясе президентының май аенда чыккан әмере нигезендә укытучыларның хезмәт хакы күтәрелү сәбәпле акча чыгымы да зур. Бюджетның икенче укылышы декабрь аена планлаштырылды. Шулай сессия көн тәртибенә кертелгән 2016 елга район бюджеты турында 2015 елның 18 декабрендә кабул ителгән совет карарына үзгәрешләр кертү, Нурлат районы милкендә булган мөлкәтне формалаштыру, аны урта һәм кече эшмәкәрлекне үстерү максатында күп сроклы кулланышка тапшыру кебек мәсьәләләр дә күтәрелде. Сессия эшенә район башлыгы урынбасары Флора Нугманова җитәкчелек итте.